Ульян шәһәрендә дә Казандагы кот очкыч хәлләрдән соң Казан без синең белән дигән искә алу чара сузды. Өлкәнең татар мәдәният үзәге янына өлкә губернаторы вазифаларын вакытлыча башкаручы Алексей Русских, төбәк хөкүмәте һәм шәһәр җитәкчеләре, дини һәм милли оешма вәкилләре җыелды. Авыр хәл бу, авыр хәбәр. Казаныбыз, Татарстаныбыз Ураза айында аетка каршы шундый хәлләр булды. Булмаган хәл бу. Ислам динендә, башка диннәрдә дә ул булмый торган хәл. Адам баласының янына алу булмас. Уртаклашабыз без. Кемнәрнең туганнары, якыннары киттеләр. Аллаһ Тәгалә үзләренә сабыр итәргә насип итсен шул, үтәргә. Ул үткән хәлләр. Дуа кылабыз иншалла. Бүген дә мәчетләребездә дә без Ульян өлкәсендә дуа кылабыз. Мәрхүмнәребез шат булсын. Тынычлык булсын, бәла-каза, кайгы-хәсрәтләр күрсәтмәсен. Это чудище, которое подняло руку на своих одноклассников, на своих учителей, зверь в человеческом обличии. Шәһәрнең Кылгали мәйданына килүчеләр кичәге вакыйгаларда һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Казан белән теләктәшлеккә багышланган искә алу чарасында чыгыш ясаучылар мондый җинаять кылучының милләте дә, дине дә юк. Ул чын мәгънәсендә хайван халәтендәге вәхши дип атадылар. Еще вчера рано утром они мечтали о первой любви, а учителя радовались их успехам. И все они вместе радовались этой прекрасной весне, тому, что расцветают сады. А потом все в одночасье оборвалось, вот так, сразу, и это не вернуть. Конечно, виновные будут наказаны, и сейчас много найдут проблем, ошибок, будут наказывать, проверки проводить. Но самый главный наш враг – это равнодушие друг к другу и к детям прежде всего. Все мы, мамы, папы, мы не понимаем, почему это произошло. Почему такая трагедия произошла, и, как сказал Рамис, это действительно трагедия не только для Татарстана, это трагедия для всей России. Килгән халык дәреслекләр, уенчыклар куелган стәлгә чәчәкләр салдылар, кайгы уртаклашу китабында язмаларында калдырдылар.